Филармония сәхнәсендә Татарстанның халык артисты, легендар җырчы Флора Сөләймановага багышланган «Әниемә» дип аталган концерт булып узды. Әгәр исән булса, аңа 10 мартта 85 яшь тулган булыр иде. Искә алу кичәсеннән Миләүшә Мусина язмасы. Татар эстрадасының йөзек кашы Флора Сөләйманова Казан филармониясына 20 ел гомерен багышлаган. Иске алу кичәсендә ул үзе дә катнашкан кебек булды. Бу юбилей кичәсенең үзенчәлеге ди оештыручылар. Флора апа үзе дә монда бер алып баручы сыйфатындарак чыга. Монда безнең максат шул иске алу. Флора апабыз китте, матур җырлар калдырды. Менә без шул җырларны монда кайберсен җырлатабыз. Яшь башкаручылардан ул да бик мөһим бит инде. Флора Сөләйманова 1939 елның 10 мартында Кама Тамагы районы Иске Барыш авылында туа. 4 яшендә дем ятим кала. Шуңадыр әни җылысыннан иртә мәхрүм калган моңлы кызның «Әниемә» җыры һәркемнең йөрәгенә үтеп керә. Флора апаның тавышы ул менә шушы «Әниемә» җыры белән кирип калгандыр күп кешенең күңеленә, йөрәгенә. Җомга көнне арабыздан киткән Флора Сөләйманованың 85 еллык юбилее дә Рамазан айына туры килде. Изге йөрәкле җырчыбызны барысы да сагынып искә ала. Флора апа мөлаем, ягымлы, һәр вакыт ачык булды. Менә һәр вакыт исәнме матурым дип, шулай елмаеп, рәхәтләнеп исәнләшә иде. Минем ул күңелемә шулай якын булып калды. Менә жюри булганда да инде бүтән җырчыга да молодец дип, һәрбер җырчысын ул тәгәрәк ялгышса да шуның өчен борчылып, менә шундый бик тә инде менә ачык, шундый күңелле кеше. Флора апаның бала чакта уйнап үскән авылдашлары, олы яшьтә булуларына карамастан истәлек кичәсенә килеп, матур хатирәләре белән уртаклашты. Мин ул вакытта бик кичкенә, мәктәпкә дә кергән чак. Вот Флора апа шунда җырлады «Мәк чәчәге». Безнең авыл халкына шаккатадыр. Күп хатыннарның күзләреннән яшьләр чыгадыр ул җырлаган вакытта. Бернинди консерватория классларында утырмыйча гына, уздырмыйча гына халык күңелендә яшәп калырлык җырчы булыр өчен ул Флора Сөләйманова булырга кирәк. Легендар җырчы Флора Сөләйманова арабызда булмаса да, аның якты истәлеге, үлмәс җырлары безнең йөрәкләрдә әле бик озак яшәр. Миләүшә Мусина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.